أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sizin bilen başa jibergen edik Ahiret Seferi isimli kitabımızı okunu hem bir neçe temаны alıp gittik. Аны әзгенә санап китик, искә төшерик. Ул да булса әйттек, байлыкка яки тәнгә зыян килү сәбәпле үлемне теләү ярамый дидек һәм аның дәлилләрен китердек. Ләкин бер очракта гына үлемне теләргә мөмкин. Ул да булса үзеңнең динең өчен курыксаң, үзеңнең динең өчен борчылсаң, фитнәләнеп, диннән чыгып китәрмен, динемне югалтырмын дип курыксан, шул очракта гына дуа кылырга мөмкин дидек. Пәйгамбәрбез дуа кыла иде. Я Раббым, әгәр дәген минем яшәвем хәерле минем өчен хәерле булса, мине яшәт. Әгәр үлүемдә минем өчен хәерлек булса, ул вакытта мине үзеңә ал дип әйтергә була дидек. Һәм дә санап киттек үлемне искә төшерүнең фазиләтләре, аның дәрәҗәләре һәм дә үлемгә әзерләнү хакында дагын әйтеп киттек. Шулай ук каберләрне зиярат кылган вакытта, каберләр янына барган вакытта нәрсә дип әйтергә кирәклеге хакында да әйтеп киттек. Һәм инде каберләр арасында, ягъни мәйит үлгән вакытта булсын, яки аның каберенә барып елау ул рөхсәт ителә дидек. Елау рөхсәт ителә, әгәр дәген ул кычкырып булмаса, акырып булмаса, әгәр дә тыныч кына күздән яшьләр килә икән, ул вакытта бернинди дә зыян юк. Ләкин шәригатьтә шунысы тыела дидек. Ул да булса каты иттереп кычкырып елау, акырып елау һәм елаган вакытта Аллаһка теш тидерүләр, булары катгый тыела, булары харам булган амәлләрдән дидек. Шулай ук әйтеп киттек, мөэминнең үлгән халаты, ягъни мөэминнең яхшы билгесе булып тора, әгәр дә мөэмин мөселман үлә икән, аның маңгае тирләү. Әгәр дә мөэмин мөселманның маңгае тирләсә, үлгән вакытта бу хәерле, яхшы билге булып тора, аның гөнаһысы гафу ителүгә бер сәбәп булып торачак дидек. Һәм дә шуннан соң үлем исереклекләре хакында да сөйләштек. Һәм әйттек, һәрбер кешегә үлгән вакытта шын хакыйкать килә. Ваҗаат сакратул маут бил хакк диде Аллаһ Тәгалә. Үлем исереклеге шын хакыйкать белән килде. Үлем исереклеге шын хакыйкать белән килде. Ягъни үлгән вакытта кешегә бөтен булган хакыйкать та ачыла. Кайсысы нәрсә икәнлеге, кайсысы яхшы, хәерле, кайсысы хәерсез юл икәнлеген ул үлгән вакытта бик яхшы аңлаячак дидек. Һәм дәген әйтеп киттек, Пәйгамбәрбезнең үлгән вакытын да китердек. Һәм дәген ул үлгән вакытта да бик каты, бик авыр булган исереклекләр кичерде. Һәм дәген ул әйтте, инна лил маути сакарат, дөреслектә үлем исереклекләрдән тора дип ул әйткән иде. Һәм Аллаһның илчесе ул бик шушындый авыр үлем белән үлде, үлем исереклекләре белән, һәм шуңа күрә авыр үлем ул начар халатны аңлатмый дидек. Кеше бик авырлык белән бик газапланып үлергә мөмкин дип әйттек, ләкин ул аның халаты начар булуын аңлатмый. Һәм киресенчә, әгәр дә кеше җиңел генә, гади генә, җайлы гына үлеп китсә, ул аның яхшы халатта булуын аңлатмый дидек. Ул аның яхшы халатта булуын аңлатмый. Шуңа күрә кеше авырсынып үлә икән, иншаллах Аллаһ Тәгалә аның гөнаһларын гафу итәр һәм дә инде аның дәрәҗәләрен югары дәрәҗәләргә күтәрер дип иншаллах ышанырга тиешбез. Шуннан соң әйтеп киттек, үлем ул һәрбер мөселман өчен дә каффарат булып тора дидек. Үлем ул һәрбер мөселман өчен дә каффарат булып тора. Һәм инде кафирләр өчен ул газап булып тора, бигрәк тәген кисәт кенә үлеп китсә.
Аллаһка ышанмаган кеше, кафир кеше ул кинәт кенә фаҗигале рәвештә үлеп китә икән, бу да булса, шуны аңлата, ул Аллаһ Тааланың ашу белән аны тотуы дидек. Һәм дәген шулай ук әйтеп киттек, Аллаһ хакында яхшы уйлау. Аллаһ хакында яхшы уйлау, Пәйгамбәрбез әйтте, берегез дә Аллаһ хакында яхшы уйда булмаган халәттә үлмәгез диде. Үлгән вакытта барыгызның да уй фикерләре Аллаһ турында яхшы булсын. Аллаһ мине кичерер, Аллаһ мине гафу итәр, Аллаһ рәхимле, шәфкатьле диеп, үлгән вакытта кешедә шушындый уй фикерләр, хисләр булырга тиеш дидек. Һәм шуннан соң соңгы теманы алган идек үткән дәрестә, ул да булса үлүче кешегә ла илаһа иллаллаһ кәлимәсен әйттерү. Ягъни шушы кәлимәне әйтергә кирәклеген аның исенә төшерү, бу Пәйгамбәрбезнең сүннәте булып тора дидек. Чөнки ул әйткән иде, кемнең ахыргы сүзе ла илаһа иллаллаһ булды, ул җәннәткә керде диде. Икенче риваяттә китерелә, ул кешегә Аллаһ Таала утны харам кылыр диде. Шуңа күрә тырышырга кирәк дидек, үлгән вакытта кешенең исенә төшерергә ла илаһа иллаллаһ дигән кәлимәне әйтергә. Әгәр әйтә ала икән, әлхәмдүлилләһ, бик яхшы. Әгәр дәгән кеше сөйләшә алмый икән, ләкин ул без әйткәнне аңлады, ләкин аның теле әйләнми, ул вакытта да иншаллаһ без ышанырга тиешбез, иншаллаһ ул күңеле белән әйтте дип. Күңеле белән әйтте, чөнки тел белән генә әйтү, әгәр дә ул күңел белән расланмаган булса, аның файдасы юк. Тел белән генә әйтүнең файдасы юк, әгәр дәген ул кешенең калбендә, йөрәгендә булмаса дидек. Шуңа күрә иң мөһиме калб белән аны әйтү. Бүген инде иншаллаһ шушы темага кагылышлы башка шушындый теманы алып китербез. Ул да булса атала: "Мен хадарал мухтадар фалиятакаллам би хайр валяд'у лаху ин мат." Кем үлүче кеше янында ул хәерле сүзләр сөйләсен һәм ул үлсә аңа дуга кылсын. Ан Умми Салама радhiyallahu عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حضرتم المريض أو الميت فقولوا خيرا فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. Salamadan kila, ул әйтте, Аллаһ Тааланың илчесе әйтте ди, әгәр дәген авыру кеше янында булсагыз, ягъни үлем халәтендә ята торган авыру кеше янында булсагыз, яки мәйит янында булсагыз, хәерле сүзләрне генә әйтегез. Хәерле сүзләрне генә әйтегез. Дөреслектә фәрештәләр алар сезнең әйткән сүзләрегезгә амин диеп торырлар. Дөреслектә фәрештәләр сез әйткән сүзләрегезгә амин, амин шулай булсын диеп торырлар. Шуңа күрә бары тик мәйит хакында хәерле сүзләр генә сөйләгез диде. وعنها قالت دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سلمة وقد شق بصره فأغمضه ثم قال. Һәм шулай Умму Саламадан китерелә, Аллаһ Тааланың илчесе Абу Салама янына керде, ягъни ул аның үлергә яткан вакытында аның янына керде, һәм дә ул аны шундый халәттә күрде, аның карашы каткан иде. Аның карашы текәлеп каткан иде. Ягъни инде аның җаны чыгып киткән иде, күзләре ачык калган иде. Фa'агмада. Шуннан соң ул аның күзләрен йомдырды, күзләрен яптырды. Thumma qal inna ar-ruha idha qubida tabi'ahu al-basar. Шуннан соң әйтте, дөреслектә әгәр дә кешенең җаны чыкса, аның артыннан карашы карап калыр диде. Әгәр дә кешенең җаны чыкса, аның карашы шушы җаны артыннан карап калыр диде. Фадajja nasun min ahli. Шуннан соң кешеләр кычкырыша башладылар, елаша башладылар шушы хәлне күргәннән соң, ягъни шушы Абу Саламаның вафатын күргәннән соң кешеләр сөйләшә башладылар, кычкыра башладылар, елый башладылар. Фaqala la tad'u ala anfusikum illa bi khayr
فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. Siz bizga qayg'u bo'lsin deb aytmagiz dedi Alloh taolaning elchisi. Kishilarni yuvatdi, ya'ni shu mayit yonida Abu Salamaning yonina jilgan kishilarni yuvatdi. Siz bizga qayg'u hasrat bo'lsin deb aytmagiz, bortik aytsangiz-da xayrli so'zlargina aytingiz. Durustlikda farishtalar sizning aytganlaringizga amin deb tururlar dedi. ثم قال اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين. Shundan so'ng ul aytdi, duo qildi, ya Rabbim, Abu Salamani g'afu et, gunohlarin g'afu et, aning darajalarin yuqoriga ko'tar, hamda ani ezgilar jumlasidan qil, hamda eson qolganlarni o'zining qaramog'iga ol dedi. Ya'ni aning naslarin, aning bolalarin o'zining qaramog'in ostinga ol dedi. Vag'fir lana va lahu ya robbal alamin. Ani hamdagin bizni hamdagin ani g'afu et ey alamlarning Robbisi. Vafsah lahu fi qabrih, aning qabrin keng qil, va nawwir lahu fi, ham ani nurli yoqti qil dedi. Ya'ni bu payg'ambarimizning sunnati bo'lib turib, agar dagan kishi o'lay ekan, ham o'lirga yota ekan, aning yonida boritik xayrli so'zlargina so'ylashirga kerak. U kishining boritik xayrli sifatlarini esga olirga kerak. Yaxshi kishi edi, xayrli kishi edi deb boritik yaxshi so'zlargina so'ylashirga kerak. Chunki farishtalar bizning aytgan so'zlarimizga amin deb turarlar. Amin deb turarlar, shulay bo'lsin deb farishtalar har vaqtda dag'in amin deb aytib turarlar. Ham sunnat bo'lib turib, payg'ambarimizning sunnati bo'lib turib, agarda kishi o'lay ekan, shu kishiga xayrli duo qilib, bo'lsin u arab tilida, bo'lsin o'zimizning tilimizda, o'zimiz anglayib turgan, ya Robbim, ani g'afu et, aning gunohlarini kechir, hamda aning darajasini ko'tar, yuqori darajalardan ezgilar jumlasidan qil, aning qolgan bolalarini o'z qaramog'in ostinga ol, hamda hamdagin bizni barchalarimizni g'afu et, qabrlarini kengayt, hamda qabrlarini nurli qil deb payg'ambarimiz qilgan shekilli duolarni qiluv ul sunnat amal bo'lib turadi. Va yustahabbu hudurus solihin va ahlul xayri hina mautil mayyit liyazkuruh. Ham mustahab bo'lib turadi, bek xayrli ish bo'lib turadi, kishi o'lgan vaqtda xayrli izgi kishilarni chaqiruv. Xayrli izgi kishilardagin ko'rsinlar shu kishining o'lganligin, ya'ni izgi xayrli kishilarni chaqiruv. Ul xayrli bo'lib turadi, ular aning islarini tushirsinlar uchun. Va yad'u lahu va liman yakhlufuhu va yaqulu khayran fayajtami'u du'aahum va ta'minul malaika fayantafi'u bizalika al-mayyit va man yusabu bihi man yakhlufuhu. Ya'ni xayrli bo'lib turadi, izgi kishilarni chaqiruv, kim o'lirga azrlana chaqirga kerak, xayrli bo'lgan, izgi bo'lgan kishilarni hamdagin ular duo qilsinlar. Ular duo qilsinlar, ya Robbim, shu mayitning o'rinlarini jannatda qil, o't g'azoblaridan, qabr g'azoblaridan ani yiroq qil, ani imin qil deb, aning uchun, mayit uchun, hamdagin mayitning qolgan ahllari uchun duo qilib, ul xayrli bo'lib turadi. Agarda onday kishilar duo qilsalar, ham farishtalar da amin deb tursalar, buning bilan eng birinchi shiratda albatta mayit foyda ko'rashak. Inshaalloh shu duo sababli Alloh taolo shu mayitning gunohlarini g'afu etar, hamdagin aning qolgan nasllarına da xayrlilikni inşallah Alloh taolo berir. Shirat tag'isi ul da bo'lsa Alloh su'il xotima val amalu bil xawatim. Noshar o'lim ham ishlar, amallar ular oxiri bilan bayalaniladi. عن أبي هريرة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الرجل لا يعمل الزمان الطويل بعمل أهل الجنة ثم يختم له عمله بعمل أهل النار. أبو هريرة كترلا الله تعالى إلشسي أيتم درستكتا بركشي bek uzun vaqt miqdorida izgi amallar jannat kishilari qila turgan amallarni qilar. Shundan so'ng
гомер ахыры җиткәч, ул ут гамәлләре кыла торган гамәлне кылыр һәм дә шушы ут әһелләреннән булыр. وإن الرجل لا يعمل الزمان الطويل بعمل أهل النار ثم يختم له بعمل أهل الجنة. Яки кеше гомере буе хәерсез ут әһелләре кыла торган гамәлләрне кылыр, ләкин үлер алдыннан ул яхшы җәннәт әһелләре кыла торган гамәлләрне кылыр. عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن العبد لا يعمل عمل أهل النار وإنه من أهل الجنة ويعمل عمل أهل الجنة وإنه من أهل النار وإنما الأعمال بالخواتم. شوشنا أخشغان تغم بر حديث كترلا سهل بن السعد كترلا پیغمبر biz aytdi, dürüstlükte kişi ut ehillerinden bulgan amellerini kılır ve innehu min ehlil cenneh, lakin ol cennet ehillerinden bulur. Яки кеше cennet ehillerinden bulgan amelini ömrü boyu kılır, lakin ol ut ehillerinden bulur. Dürüstlükte her bir ameller ahırı bilen beyelenilir dedi. Dürüstlükte ameller ahırı bilen beyelenilir. Ahırga suluşunda sen nindi amel kıldın, izgi amel kıldın mı, yaki hayırsız amel kıldın mı, bu senin kileşeğini bilgili. واعلم أن سوء الخاتمة أعاذنا الله منها لا تكون لمن استقام ظاهره وصلح باطنه. Hem bilip turdi beyte, dürüstlükte naşar ölüm, ol Allah ondan barbızında yarak kılsın, ol şul kişiye karata bulmaz, kimnin tışkı yağı hem eşki yağı izge idi. Tışkı yağı da eşki yağı da bir tigiz izgelikte idi. وإنما تكون لمن كان له فساد في العقل أو إصرار على الكبائر وإقدام على العظائم فينزل به الموت قبل التوبة. لكن نشر أولم أول شل كشيء بولر dedim. Kimning aqlında yetişsizlik var. Kimning aqlında yetişsizlik var. Yani ol anlay nindi amelning narsega iltashagin anlay, onun aqlı onu yaxşı anlay, lakin ol aqlı boyunca amel qilmay. Aqlı boyunca amel qilmay, yoki ol zo'r gunohlarni qiluvni davom etadi. Zo'r gunohlarni qiluvga odatlangan, ulardan ol shitlashmay, ulardan ol taypilmay. Hamdagin şuşunday kişiye dedi, ölüm ol tiz arada kilir, kisetkine kilir, ol tövbe kılırga ölgürmü kalır, şu sebeple ol ut ahillerinden bulur dedim. Ve an Aişe radıyallahu anha qalet, kana Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yukessiru en yekul, ya muqallibel kulub, thabbit kalbi ala ta'atik. Aişe'den getirilen Allah-u Teala'nın ilçesi eyta idi, bik yaşkına qabatlı idi. Ya muqallibel kulub, ey kalplerini eylendiruşi, thabbit kalbi ala ta'atik, benim kalbimni izgelikte itaat kılıda tüplü kıl, nıklı kıl deyip ul eyta idi. فقلت يا رسول الله إنك تكثر أن تدعو بهذا الدعاء فهل تخشى. Şundan sonra men soradım de, ey Allah'ın ilçesi, sen yaşkına şu duanı kılasın, ey kalplerini özgertip duruşu, benim kalbimni izgelikte kıl, izgelikte ne kıl deyip, sen ana yaşkına şu duanı kılasın deyip, men soradım, elle sen korkasın mı dedim. Qala, ve ma yu'amminuni ya Aişe, nerse meni anan imin kılsınsın ey Aişe. وقلوب العباد بين أصبعين من أصابع الجبار. Dürüstlükte kullarının kalpleri ol iki barmağı arasında, Allah'ın iki barmağı arasında. İza arada en yuqalliba qalba abdihi qallabah. Hem eğer de ol birer kulunun kalbini özgertirge tilese, ulanı ikinci yakka özgertir dedi. Yani nerse anlaşılar şu hadisten Peygamberimiz yaşkına dua kıla idi, ya muqallibel kulub thabbit kalbi ala ta'atik, ey kalplerini özgertüşü. Kalp yani kişinin kungili her vakitte da özgerip tura,
кай вакыт изге гамәл кыласы килеп тора, кай вакыт гүнахка таба борылып китәргә мөмкин. Ягъни кешенең калбы һәр вакытта да үзгәреп тора. Шуңа күрә дә ул калб дип атала. Калб, ягъни ул үзгәреп торучан. Бер халаттан икенче халаткә үзгәреп торучан. Пәйгамбәрбез дә дуа кылайды: "Әй калбләрне, күңелләрне бер яктан икенче якка үзгәртеп торучы, минем калбымны бары тик изгелек ягында гына калдыр. Изгелек ягына гына үзгәрт, башка якка таба ул калбымны, күңелемне борма, аны әйләндермә", дип ул һәр вакытта да дуа кыла иде. Чөнки дип әйтте, дөреслектә кешеләрнең калбләре ул Аллаһның кулында, әгәр дә тели икән, кайсыдыр бәндәсен калбын үзгәртергә, ул аны үзгәртә, диде. فعلينا إخلاص العمل والبعد عن الرياء والتوكل على الله ليثبت قلوبنا على طاعته فهو حسبنا ونعم الوكيل. Шуңа күрә безгә бары тик ихласлылык кала, ихласлык, Аллаһ ризалыгы өчен генә гамәлләребезне кылу, һәм дә кеше сүзеннән, кеше күрсен өчен рия кебек гамәлләрдән шитләшү һәм Аллаһка гына тәвәккәлләү безгә бары тик шушы эшләр генә кала. Әгәр дә шуларны эшләсәк һәм дуаларыбызны дагын кылабыз икән, я муқаллибал кулуб саббит qalbi ala ta'atik, шушыңа охшаган дуаларны кылсак, иншаллаһ Аллаһ Таала безнең дә калбләребезне изгелектә калдырыр. Шираттагысы русул малакул маути qabla al-wafa. Үлем алдыннан үлем фәрештәсенең илчеләре килүе хакында. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغ 60 سنة. Abu Hurayradan һәм пәйгамбәребездән китерелә: Аллаһ кешегә гомерен 60 елга хәтле озынайтып килде, аңа гозр бирде. Әй ләм ябқа гузрун лиман балага 60 min al-umr. Кемнең инде яшы 60-ка җитте, аның инде Аллаһ каршында бер нинди дә гозры, бер нинди дә акланырлык әйбере калмады. Бер нинди дә акланырлык әйбере калмады. Ар-русулу илан-нас аш-шайб 'инда камалил 40. Һәм әйттеләр, үлем фәрештәсе нинди илчеләр җибәрер соң дигән вакытта әйттеләр, ул да булса шал шәш, ул да булса агарган шәш, 40-ны тутырганнан соң агара башлаган шәшләр, менә бу үлем фәрештәсенең хәбәре. 40-ны тутырган кешенең шәше агара башлый, һәм дәгән ул үлем фәрештәсенең безгә билгесе булып тора. Үлем фәрештәсе үзе хакында безгә искә төшереп тора. Шу шәшләрегез агара, тиздән сез Аллаһ хузурына күчәчәксез, әзер булыгыз дип, ул безгә билгеләрен җибәреп тора. Менә шушы үлем фәрештәсенең килүенең билгеләре булып тора, ул да булса кешенең шәше агару. Кешенең шәше агару, ул инде аның тиздән Аллаһ хузурына күчүенә бер билге булып тора. Ягъни кеше гомере буе әле ул акланырга мөмкин, ләкин инде шәшләре агаргач, 60 яшен тутыргач, инде ул бер ничектә бер нинди хузур таба алмый. Мине шайтан вәсвәсәләде, минем шахват, мине дөнья алдады дип инде ул әйтә алмый. Инде аның барысы да артта калган. 60 яшькә җиткәч инде Аллаһ Таала бер кемгә дә гозерне бирми. Шуңа күрә, әгәр дә Аллаһ Таала безгә гомерне бирде икән, шушының хәтлек яки моннан әзрәк яшәргә насип әйләде икән, безгә акыл бирде икән, әлбәттә без уянырга тиешбез. Уянырга тиешбез, чөнки әйтеп киттек, һәрбер кеше ул уяначак үлгән вакытында. Үлгән вакытында һәрбер кеше уянып китәчәк. Йоклап йөргән һәрбер кеше уяначак, бу дөньяда нәрсә кылды, бу дөньяда нинди ялгышлыклар эшләде, барысы хакында да ул бик ачы хакыйкатьне күрәчәк. Шуңа күрә безгә хәзердән уяну тиешле. Үлем вакыты җиткәнче без хәзердән уянып, үзебезнең халәтебезгә карап, халәтебезне дөрес якка, яхшы якка үзгәртү тиешле. وفي الأثار النبوية من شاب شيبة في الإسلام كانت له نورا يوم القيامة. خمسلوق پیغمبربزنن حدیثلرنن کلم kimning islom dinida shashi og'ardi, ya'ni islom dinida kimning shashi og'ardi, ul anga qiyomat kunida nur bo'lur. Ul anga qiyomat kunida yoqtiliq bo'lur.
فمن استمع إلى مواعظ ورثة الأنبياء العلماء وظهر الشيب في رأسه ووجهه وبلغ 40 سنة ولم يتب ويستعد للدار الآخرة بالعمل الصالح فلا يلومن إلا نفسه. Кем шушы әйтелгән сүзләрне ишетә торып та, хәерле булган сүзләрне ишетә торып, Пәйгамбәребезнең хәдисләрен ишетә торып, галимнәрнең әйткән вәгазьләрен, насихатларын ишетә торып, шәчләре һәм дәгән битләре агарды, 40 елын тутырды, 40 яшын тутырды, ләкин тәүбә итмәде һәм ахират тормышына әзерләнмәде, изгелекләрен кылмады, ул кеше үзеннән башка бер кемне дә шелтәләмәсен. Үзеннән башка бер кешегә дә үпкәләмәсен, бары тик үзен генә шелтәләсен. إذا فجأه الموت ولم يمهله ولم يقبل له عذر على ما فرط في جنب الله. Әгәр дәгән үлем ул кешегә килсә, ул кинәт киләшәк, бик кисәк кенә киләшәк, һәм ул аңа вакыт бирмәячәк тәүбә кылырга. Тәүбә кылырга, изге гамәлләр кылырга ул кешегә инде вакыт бирмәячәк, аңа бер нинди дә гозер бирмәячәк диде. Бу шулай ук бик куркыныч сүзләр, кем инде гомере буе изге сүзләрне тыңлый, хәерле сүзләрне ишетә, булсын ул мәчеттә, булсын башка җирдә, радиода, телевидениедә, интернетта булсын, барбыр һәр кешегә дә ишетелә, нәрсәнең нәрсә икәнлеге, кайсы юлның дөрес, кайсы юлның дөрес түгел икәнлеге ишетелә, һәр кеше дә аңлый, кайсысы хәерле, кайсысы хәерсез юллар, ләкин ул аны аңлый. Һәр кеше дә аны аңлый, монсы хәерле юл, монсы хәерсез юл. Ләкин әгәр дә инде шәчләре агарып бетеп тәгән, ул тәүбә кылырга ашыкмый икән, тәүбә кылу хакында уйламый, ахират турында әле ул уйламый икән, шул рәвешендә яшәп бирә икән, ул кешегә бик куркыныч, ул кеше куркып торсын, Аллаһ Тәгалә аны кисәт кенә тотып алырга мөмкин. Аллаһ аны кисәт кенә тотып алырга мөмкин, һәм әгәр дә Аллаһ Тәгалә кисәт кенә тотып алса, аңа инде тәүбә кылырлык вакытны бирмәячәк. Аңа андый вакытны бирмәячәк, шуңа күрә бу кеше бик куркынычлык астында, без һәр вакытта дагын ахиратка хәзер булырга, һәр вакытта тәүбәләребезне кылып торырга тиешбез. Әт-тәүбәту ва шурутуха, һәм тәүбә хакында да сөйләшеп китик. Тәүбәнең аның үзенең шартлары бар. Сумма ятубуна мин кариб, Аллаһ Тәгалә әйтте, шуннан соң алар тиз вакыт арасында тәүбә кылалар. Әй qabla muayanati malakul maut. Yani галимнәр әйттеләр, тәфсир галимнәре шушы аятка аңлатма китерделәр, үлем фәрештәсен күргәнче алар тәүбә кылалар. Чөнки үлем фәрештәсен күргәч, тәүбә кылу ул инде файда китерми. Ул инде файда китерми. Фиргавун да үзен Аллаһ дип игълан итте, һәм үлем вакыты килеп җиткәч, суга бата башлагач, ул инде кычкырды, мин хәзер иман китердем, мин хәзер инде Аллаһка ышандым дип кычкырды, иман китерде, ләкин инде ул вакытта иман китерү файда бирми. Ул вакытта иман китерү файда бирми, үлем фәрештәсен күргән вакытта, һәм инде җаның ул инде бугазына килеп җиткән вакытта, күпме генә тәүбә кылсаң да, ихлас күңелдән әйтсәң дә сүзләрне, кышын калбың белән әйтсәң дә, алар берсе дә инде кабул булмый. Алар берсе дә инде кабул булмый. Аллаһ Тәгалә сиңа күпме гомерне бирде, инде гомер азагында гына тәүбә кылу ул бер ничек тә файда китерми. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. Шуның хакында Аллаһ Тәгалә әйтте, шундый кешеләргә тәүбә кабул булмас, шундый кешеләрнең тәүбәләре кабул булмас. Кемнәр нашарлыклар кылалар, хәерсез гамәлләрне кылалар, һәм үлем вакыты килеп җиткәч, алар әйтәләр, мин инде менә хәзер тәүбә кылам. Мин хәзер инде тәүбә кылам дип әйтә, ләкин гомере буе ул гынахлар кылып йөрде, үлем вакытында тәүбә кыла икән, аның тәүбәсе кабул булмый. Аларның тәүбәсен кабул итмим диде. لا تقبل التوبة بعد الغرغرة ومشاهدة المقتدر لملك الموت. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Һәм Аллаһның башка аяты бар, ул әйтте, әй мөминнәр, барыгыз да җыйнаулашып Аллаһка тәүбә кылыгыз, бәлки сез уңышка ирешерсез.
Бәлки сез уңышка ирешерсез, шушы тәүбәгә сәбәпле җәннәткә керерсез, диде. Ягъни Аллаһ Тәгалә монда һәрберебезгә дә буйыра. Кем гөнаһ кылды, ул гына тәүбә кылсын дими. Ягъни һәрберебез дә гөнаһ кыла. Һәрберебез дә гөнаһ кыла, ләкин без аны күбебез гөнаһны сизмибез, күбебез ул гөнаһларга игътибар итмибез, аны кылган гөнаһларыбызны гөнаһка да санамыйбыз. Әле кай вакытта кеше ул кылган гөнаһын изгелеккә дә санарга мөмкин. Кай вакыт буталып китсә, ул аны гөнаһын изгелек дип тә уйларга мөмкин. Шуңа күрә без белә торып, белми торган бик күп зур һәм кечкенә гөнаһларны кылып торабыз. Аллаһ Тәгалә әйтте, барлык булган гөнаһлардан да Аллаһка тәүбә кылыгыз, әй мөэминнәр, иншалла, әгәр шулай эшләсәгез, сез уңышка ирешерсез, диде. Шуңа күрә тәүбә кылу ул, тәүбә истигъфарлар кылу ул инде мөэмин мөселманнарның сыйфаты булырга тиешле. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Başka ayetinde Allah ayette, ey iman kitirgenler, Allah'a ihlas күңелдән tövbe kılığız. Allah'a ihlas күңелдәn şen күңелегез белән tövbe kılığız, dedim. التوبة فرض على المؤمنين. Tövbe kılu ol her bir mümin üçün farz bulup tura. Менә намаз уку ничек фарыз булды безгә? 5 вакыт намаз уку фарыз, уразасын тоту фарыз, хаҗга бару, башка гамәлләрен кылу фарыз. Нәкъ шулай ук тәүбә кылу да фарыз булып тора. Фарыз гамәл, тиешле гамәл булып тора. Ул инде нинди дә булса, үстәмә гамәл түгел, нәфил гамәл шикелле дип аны кабул итәргә кирәкми. Аны без һәрберебез дә фарыз, безнең өстебездәге бурычыбыз дип без аны кабул итәргә тиешбез. Валаха шурутун арбаа. Аның 4 шарты бар. Ан-надаму фил qalb. Беренче шарты тәүбә кабул булсын өчен беренче шарт ул да булса калб белән үкенү. Калб белән, күңел белән кылган гөнаһларга, хаталарга үкенү. Ва таркул маъсияти фил хал. Икенчесе ул да булса гөнаһны хәзерге вакытта ук калдыру. Хәзерге вакытта ук шушы гөнаһны калдыру. Тәүбә кылам мин, менә тәүбә кылам иртәгәдән инде мин ул гөнаһны калдырам. Киләсе атнадан инде мин ул гөнаһны эшләмәячәкмен. Икенче елга инде мин ул гөнаһны эшләмәячәкмен дию ул тәүбәгә керми. Ул тәүбәгә керми. Тәүбә ул булырга тиеш хәзерге вакытта. Менә хәзер үк мин шушы гөнаһны калдырам, хәзерге вакыттан мин ул гөнаһ янына таба бармыйм, әйләнеп кайтмыйм дию булырга тиеш. Әгәр иртәгә берсе көнгә, берәр атнадан соң мин ул гамәлемне калдырам диябез икән, ул инде әлбәттә тәүбәгә керми. Вал азму ала алла яуда иля мислиха. Һәм өченче шарты булып тора, ул да булса шын ихлас күңел белән үз-үзеңә ышану, ул хәерсез гамәлгә, ул гөнаһ гамәлгә кире башка бер кайшында әйләнеп кайтмаска үзеңгә үзең ышану. Ва ан якуна залика хаяан мин Аллаһи Тәгалә ва хауфан минху ла мин гайрих. Һәм 4нче шартын әйттеләр, ул да булса Аллаһтан уялу сәбәпле булырга тиеш. Аллаһтан уялу сәбәпле булырга тиеш һәм дәген аннан курку сәбәпле. Башка сәбәп белән инде ул булырга тиеш түгел. Ягъни, әгәр дә шушы шартлар үтәлә икән, калбыбыз белән, күңелебез белән үкенәбез кылган гамәлләребез өчен, һәм ул гамәлне хәзерге вакыттан укылуны туктатабыз, һәм дә бер кайчанда шушы гамәлгә әйләнеп кайтмыйм дип үзебезгә шушындый сүз бирәбез, һәм дәген без тәүбәбезне кылабыз Аллаһтан уялып, һәм Аллаһ Тәгаләнең газабыннан куркып тәүбәбезне кылабыз икән, ихлас күңелдән иншаллаһ Аллаһ Тәгалә ул тәүбәне кабул итер. لا التلفظ باللسان فقط استغفر الله. لكن безнең арада шулай ук бар ул истигъфар кылу, астагфируллах дип әйтүләр. Әлбәттә ул әйтә торган сүзләр бары тик тел белән генә булырга тиеш түгел. Тел белән генә ул булырга тиеш түгел. Һәм шулай ук һәр нәрсә нинди генә изге гамәл кылсак та, алар бары тик тел белән генә булырга тиеш түгел. Алар һәр вакытта да тел һәм тел белән бергә калып та кешенең катнашырга тиеш. الحسن البصري روي عنه أنه قال استغفارنا يحتاج إلى استغفار. حسن البصري etti bizning istig'for qiluvlarimiz alar muhtoj, alar uchun tag'in istig'for qilirga. هذا قوله في زمانه فكيف في زماننا هذا. Yani ul o'zi vaqtida, o'zi yashagan vaqtda
Хәерле вакытта ул шушы сүзләрне әйткән иде, ләкин хәзерге вакытта без нәрсә әйтә алабыз? Хәзерге вакытта үзебез хакында нәрсә әйтә алабыз? Ягъни безнең астагфируллах дип аны кабатлау, ләкин әйтәбез аның нәрсә әйткәнебезне аңламыйбыз һәм әлбәттә ул безнең калбтә юк, әлбәттә ул безгә файда китерми. Әлбәттә ул файда китерми. Әгәр дә шулай астагфируллах дип кенә без аны тиз генә әйтәбез, ләкин инде күңелебез белән аны әйтмибез икән, бу вакытта безгә яңадан истигъфар кылырга кирәк шушы халәтебездән. التوبة النصوح هو رد المظالم واستحلال الخصوم أي الاعتذار منهم وطلب المسامحة وإدمان الطاعة. Һәм ихлас күңелдән кылынган тәүбә ул шундый нәрсә дип әйтте, ул да булса кылган зулымлыкларны кайтару. Ягъни зулымлык кылынса, ул шушы зулым кылынган кешегә кире хакын кайтару. أي الاعتذار منهم وطلب المسامحة. Һәм инде шушы кемне син рәнҗеттең, кемгә син тел-теш тидердең, кемнең хакына кердең, аннан инде аның хакын сорау. Ягъни ул кешене тынычландыру, ул кешене юату. والذنوب التي يتاب منها إما حق لله وإما حق لغيره. Һәм без кыла торган гөнаһлар, адам балалары кыла торган гөнаһлар, алар ике төрлегә бүленәләр. Беренче төре ул да булса Аллаһ Тааланың хакына кергән. Аллаһ Тааланың хакына кергән, икенчесе ул да булса кешеләрнең хакына кергән. Фахаккуллаһи Таала якфи лит-тәүбати минху ат-тарк. Әгәр дә Аллаһ хакына кергән гөнаһлардан тәүбә итәбез икән, ул очракта шушы гөнаһны калдыру җитә. Ва бa'духа ат-тарку мa'ал qada. Кайберләреннән тәүбә кылу өчен шушы гөнаһны калдыру һәм дәген каза кылу кирәк булып тора. Мәсәлән, кас-салати ва-саум. Әгәр дә кеше намазны калдырса яки уразаны калдырса, әлбәттә ул шушы калдыруын туктатырга тиеш. Ягъни инде яшәде ул, ләкин уразасын тотмады, намазын укымады, ул шушы халәтен туктатырга тиеш. Ягъни намаз укымауны һәм ураза тотмауны ул инде туктатырга тиеш, укый башларга тиеш, тота башларга тиеш, һәм дәген инде калган нарын инде ул каза кылырга тиеш. Ва минха ат-тарку мa'al каффара. Һәм Аллаһ хакына кагылышысы тагын шунысы бар, кайбер гөнаһларны калдыру кирәк, һәм дәген инде каффарат кылырга кирәк. Кәл-ханаси фил-әйман. Мәсәлән, кеше ант итә икән, нәрсәдә булса эшләрмен дип ант итте, ләкин инде ул антын үтәми икән, ул очракта ул каффарат кылырга тиеш. Ул очракта каффарат кылырга тиеш, һәм бу очракта да инде ул инде шушы каффаратларны кылгач, иншалла аның инде тәүбәсе кабул булачак. Ва амма хукукул ибад фала будда мин исалиха ила мустахаққиха фа иллам юджаду тасаддаqa анхум. Әмма кешеләргә кагылышлы хаклар, буларыннан тәүбә кылу өчен кешенең үзе белән элемтәгә чыгарга кирәк. Әгәр дә кемне дә булса рәнҗеттең, кемне дә булса хакына кирдең, ул вакытта шушы кешенең хәленә керергә кирәк, ул кеше белән сөйләшергә кирәк, һәм дәген кылган кимчелекләрен, гөнаһларын сәбәпле, шушы кешенең хакын алу сәбәпле ул кешене тынычландырырга, ул кешене ризалатырга кирәк. Ул кешене ризалатсаң, ул вакытта иншалла ул вакытта инде тәүбә кабул булачак. Әмма дә ләкин кай вакыт кеше башкасын рәнҗетергә мөмкин, һәм аны ризалата алганчы, ул кешедән инде рөхсәт ала алганчы, аны юата алганчы зыян күргәне, ягъни кимсетелгәне ул инде үлеп тә китергә мөмкин. Ягъни шундый хәлләр дә булырга мөмкин. Бу очракта нишләргә? Инде ул үлгән, аның белән инде сөйләшеп булмый, аңа ничек соң хакын кайтару дигән вакытта алимнәр әйттеләр, әгәр дә инде син аның ризалата алмыйсың шушындый сәбәп белән, мәсәлән, ул вакытта аның өчен садакалар бир. Аның өчен садакалар бир, аның исеменнән садакалар бир, һәм дәген дуа кыл, шушы кешегә хәерлесе булсын, изгелекләре артсын, гөнаһларын Аллаһ гафу итсен диеп, иншалла син аңа шушындый изгелекләр кыл, шушы үлгән кешегә. Һәм шул сәбәптән син кылган изгелекләрен бәрабәренә иншалла Аллаһ Таала сине кичерер диделәр.
روي عن علي بن أبي طالب أنه رأى رجلا قد فرغ من صلاته وقال اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك سريعا. Bir vaqt Ali bin Abu Talib bir kishini ko'rdi. U namoz o'qidi, ham namozini o'qib bitirgandan so'ng tezgina Allohumma inni astagfiruka va atubu ilayk deb aytdi. Ya'ni namozini o'qib bitirdi-da, ham tezgina Allohumma inni astagfiruka va atubu ilayk deb aytdi. Ya'ni ya Rabbim, men sendan istig'for so'rayman hamda men senga tavba etam deb, u bek tezgina shu so'zlarni aytdi deb. فقال له يا هذا إن سرعة اللسان بالاستغفار توبة الكذابين وتوبتك تحتاج إلى توبة. Ул аңайты, әй, сен шушы кеше диде, кем үзеңнең телең белән тиз генә шушы истигъфарларны әйттең, ләкин тел белән тиз генә истигъфарларны әйтү ул ялганчы кешеләрнең тәүбәсе. Ул ялганчы кешеләрнең тәүбәсе, синең тәүбә итүең ул үзе тәүбә итүгә мохтаҗ диде. قال يا أمير المؤمنين وما التوبة خمس رضا أي منرنن باشلغة أميري نرسى سنول توبة ديب سراده. قال اسم يقع على 6 معان. خم أبو طالب أنا أيت توبة أول ديده 6 نرسدان ترغاتي اشتده. برنشسة الندامة أكنو قلغان غمال أشن. إكنشسة الإعادة ورد المظالم إلى أهلها. إكنشسة حقلارنا قيتارو zulm qilgan bo'lsan uni ahillarına kiri qaytaru. Üçüncüsü ve idabun nafsi fi ta'a kama addabtaha fil ma'siyah. Üçüncüsü özünün canını izgilik qılıqda adablandiru. İzgilik qılıqda adablandiru. Nişek sen onu günah qılıqda adablandirdin. Nişek sen özünün canını günahlı amel qılığa adetlendirdin. Naq şulay yoq sen onu hazır adetlendirge tiyişsin izgi ameller qılığa. Dörtüncüsü ve izaqatun nafsi mararatat ta'a kama azaqatha halavatal ma'siyah. Özünün canını itaat etüge ibadet qılığa, özünün canını ibadetinin aşısın tatıtu. Yani ibadet qılğanda bula turgan aşılıqны, şuшы авырлыкны үзеңнең нәфсеңгә татыту, ничек иттереп син гүнах кылганда аны баллы нәрсәгә кызыктырдың. Ягъни шушындай халәттә син аны үзгәртергә тиешсең. Ва анта зина нафсака фи таатиллаһи кама зайянтаха фи маъсиятih. Һәм үзеңнең җаныңны Аллаһка итаат итүдә матурлау, бизәү, ничек иттереп син аны гүнах кылуда бизәдең. والبكاء بدل كل ضحكك وضحكتك. Hem in sonuçta ul da bulsa senin her bir külgenlerini, her bir külülerini, her bir şuşunday şatlanularını yılav bilen almaştırı. Yılav bilen almaştırı, külülerini yılav bilen almaştırı, buna bu tövbe dedi. Yani ciddi nerseni sanıp gitti, ul da bulsa, ukenu, ul da bulsa, başka ul günahını başka eylenip kaytma, ul günahka her vakitte da özünün nefesini, özünün canını izgi amel kılıda, adetlendiru, anı kundiru, anı üretu, şuşu izgi ameller kılıda üretu, hem de indi her vakitte da dedim, özün külürge tilesen, ul vakitte jıla dedi. Külürge tilesen, ul vakitte jıla, mine bu indeşin tövbe bulur diye ettim. وذلك نادما على ما سلف منه ومتحسرا على ما ضيع من عمره. Hem indi har kişi dagin tövbe qılırğa tiyişli, özünün küpme ömrün boşqa ötkərdi, zayağa ötkərdi ve her birimiz de şuşlarını iske alıp tövbe qılırğa tiyişbiz. Ve inni lagaffarun limen tabe ve amana ve amila salihan thumma ihtada. Hem de Allah da aytdı, men dedi, gafu etüşe kim tövbe qıldı, iman getirdi, hem izgi ameller qıldı, hem de hidayette buldu, mine andilarını men tövbe qılırman dedi. Yani tövbe hakkında bir köp söyleşirge bula, hem indi elbette anı hakkında bir köp söylerge gerek, çünkü adam balasını gazaptan qutqarışı, adam balasını kabir gazaplarından, adam balasını ut gazaplarından elbette qutqarıp qala turgan narsa ul da olsa tövbe.
Ул да булса тәүбә, шушы тәүбәбез сәбәпле нинди генә гөнаһлар кылсак та, нинди генә бозыклыкларга төшкән булсак та, күпме генә ялгышкан булсак та, әгәр дә без чын ихлас күңелебездән тәүбә кылабыз икән, иншаллаһ, Аллаһ Таала безнең кылган начарлыкларыбызны, гөнаһларыбызны изге гамәлләр белән алмаштырыр һәм дә инде иншаллаһ безне җәннәт әһелләреннән кылыр. Шуңа күрә шушында тукталыйк, киләсе дәрестә иншаллаһ тукталып китәрбез кешенең җаны чыгуы хакында, ягъни нинди халәттә кешенең җаны чыгачак һәм аның күккә күтәрелеп, анда күктә нәрсәләр булачагы хакында да иншаллаһ шушы темадан дәвам итеп китәрбез. Субханакаллаһумма бихамдик, нәшһәду ла илаһа илля ант, настагфирука ва натубу илейк.